Alhamdulillah, bizning Qozonda бик күп мәчетләрдә ифтарлар үтә. Хәтта үзе безнең мәчеттә бик зур булмаса, кабаннарда булмаса да, безнең шатырыбыз бик зур. Көн сайын 700 кеше авыз ача. Шуңа күрә бер караганда ул ризык лана торган ай түгел кебек. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә бу айда бик күп ризык бирә. Бик күп ризык бирә, һәм шуннан да ул менә бергәләп җыелу, bir ruhta, bir гаилә кебек, ул ничектер көн сайын бәйрәм кебек. Ураза бәйрәмнәреннән соң Рамазанны сагына башлыйбыз. Бер җыелырга, шулай шатырга тагын дип менә. Һәм инде әлбәттә менә бүгенге чарада 15 мең кеше, монда бит инде бөтен районнардан бар, күрешәбез, аралашабыз, сөйләшәбез. Менә бергәләп Алла бирсә авыз ачабыз. Бу инде үзе бер рәхәт инде, үзе бер бәйрәм. Соңгы көненә кердек. Хадисте әйтелә, «Айткум минан нар», җәһәннәмдән котылу көннәре килеп җитте. Иншалла, без бит бу хадисне укыйбыз. Ман сама Рамазан, кем Рамазан айында ураза тотса, иманан ва ихтисабан, иман белән бергә Раббыбызның мәрхәмәтен өмет иткән хәлдә, гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbihi, аның барча гөнаһлары гафу ителә дип әйтәбез. Иншалла, әле соң түгел, 10 көн бар, кем уразаны тотмаган кушылсын, кем ибадәтләр кылмаган намазга бассын, вакыт бар әле иншалла. Пожалуйста, девушку по имени Кадрия. Нашу кто-нибудь. أشهد أن محمدًا رسول الله بك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر Biz qanag'at, barimiz qanag'at, endi butunisi rizo bo'lib ketdi deb o'ylaymiz. Allohga shukr, o'ylab qarasaq 15 ming kishi bir Allohga ibodat etib, birgalashib iftor ochdik. Turli kishilar prezidentdan olib, vodiy kishilarga qadar birgalashib bir o'q rizqdan ovoz ochdik. Menimcha u zo'r ko'rsatkich, zo'r voqea. Бигрәк хәзер интернеттан, төрле СМИлардан нашар хәбәрләр күбрәк яңгырый, шулай бит. Безгә дә шундый әйбәт хәбәрләр күбрәк булса иде, алар безгә кирәк.